Бер мизгел һәм без бала булудан туктадык. Әти-әни бакылыкка күчү белән безнең җиһаныбыз вак кисәкләргә бүлгәләнде дә, тормыш җилләре тузгытып, шәшеп бетерде. Әйтерсең, алар бар авырлыклардан саклап яшәгәннәр. Җырлардагыча җил яңгыр тидертмәгәннәр. Хәзер әти-әнисез дөньяда яшәргә өйрәнәбез. Дип башлаганнар иске куладка эшчеләр поселогында гомер кичереп, 1 ел элек бакылыкка күчкән мәрхүмә милләттәшләребез Камаловлар гаиләсе, Самет Якуб улы һәм Расимә Мәүлид кызына багышланган хәтер хатын балалары, Ирек, Лилия һәм Әлфия гаиләләре белән. Авыру итәккә килеп ябышмыйча, берәү дә мин ширләрмен дип уйлап йөрми бит. Ә инде әлеге йыгышлы ковид авыруын безнең әткәй белән әнкәйгә дә кагылыр дип һич кенә дә көтмәдек. 3 көн аралары белән фәрештәләребез 1 ел элек безне ташлап киттеләр. Икесендә дә бу авыруны диагнозлаштыргач та күңелгә начар уйлар кертәсе килмәде. Тик тигез гомер сораулары Аллаһыдан кабул булган. Без балалары һәм оныклары Радик, Рамис, Реналь, Тимур, Аминаның дөньясы кара төскә чумды. Әмма беренче булып әткәй үлеп киткәч, бетте. Аяк астында җир булды. Яшәү тукталды. Бары тик санаулы сәгатьләр, минутлар гына бөтенләй ятим калырга безгә язганны ми аңласа да, йөрәк кире какты. Әмма үлем карары берәүне дә аямый. Хәзер дә искә төшерәбез дә сыкланабыз. Яшисе килү теләге шул кадәр көчле булган әти-әнинең. Шул гына яшәткәндер аларны. Җирләп берничә көн узгач, югалту әшесен тойдык. Еларга ярамый дисәләр дә туктата алмадык күз яшьләребезне. Әти-әнисез калган кеше кисәк кенә олыгая икән. Дөньяда бердән-бер кешегә генә тулысынча ышанып була. Әти-әнигә. Бер нинди шартларсыз, эшкерсез ярату бала белән ата-ана арасында гына. Һәм менә ул кеше инде синең тормышыңда юк. Әти-әнине югалту хәсрәте әнә шуның белән фаҗигале. Тормышта иң авыры шулдыр ул. Сиңа бирелгән вакыт бетте. Берни эшли алмыйсың, бары үкенергә генә кала. 1 ел узды. Хәзер әти-әнинең каберенә барабыз. Беренче айларны бары түгел, зират ягына карый да алмадык. Әти-әни китсә, аларның киңәшләреннән башка ничек яшәрбез дип уйлый идек. Бик авыр булса да, яшисең икән. Безнең генә түгел, бөтен туганнарның галәмен тотып торучы бер үзәк иделәр алар. Барыбызны бер йодрыкка җыеп тордылар. Газизларыбызны югалтканнан соң безнең җиһаныбыз үзгәрде. Бик авырлык белән тормышыбыз җайланды. Хәзер бөтен нәрсәне әти-әни канәгатьләнерлек итеп эшлибез. Еш кына ни әйтерләр, ни эшләр иделәр икән дип уйлыйбыз. Әйтәләр бит, әти-әниләр киткәч, гамәлләребезне аларга фәрештәләр җиткереп торыр дип. Менә без әти-әни риза булырда итеп яшәргә тырышабыз. Аллага шөкер, безнең балалар бәхетле дип сөенеп ятсыннар өчен. Сөеклеләребез бездән риза булып торсыннар. Кич утырып языйм әле әти-әнием бәетен. Яши-яши татыганнар гомер итү бәхетен. Ходай безгә яшәүләрне вакытлап кына бирә. Җир өстендә никылганны Ходай бер үзе күрә. Тормыш җебен бергә сөйрәп, кызлар, малайлар туа. Әни балалар үстерсә, әти тормышны куа. Гомер ага, агым судай без дә үсеп җитәбез. Кайсыбыз эшкә урнашып, таралышып бетәбез. Кыз балалар үсеп җитте, башлы күзле булалар. Балаларың, кияүләрең сезгә дуга кылалар. Әти-әни мәрхүм инде, җәннәт булсын түрләре. Изгелекләр күп кылдылар, якты булсын гүрләре. Садакамны сезгә атап, атна кич көнне бирәм. Кабул була садакалар, сезне төшемдә күрәм. Мәрхүмә милләттәшләребез Сәмәд Якуб улы һәм Расимә Мәүлид кызы Камаловларның ятар урыннары гөлбакча, керәсе урыннары җәннәт булсын. Аларның якты истәлегенә яңгыраган җыр да дуга булып барып ирешсен дә.
seni alar bir uzak kütken. Küteler sıman alar hamamda, bala küngeli bulan alada, tuktatıp bulmay yakkan vakıtını, yetimi de kabızı butını. Tuktatıp bulmay yakkan vakıtını, yetimi de kabızı butını. Ağıramanı duman kaplagan, bir kimde şıkmay bikli kapkadan. Balam sağmasın, qayttın mı deyip, yırak yoldan ardın mı deyip. Balam sağmasın,